Тапшыруны алга таба дәвам итеп, экраннар алдына Ульяновск шәһәрендә яшәп килүче батыр ир-ат Бибарсов Азат Равил улын чакырып алам. Бүген 14 гыйнвар көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Мәскәү шәһәреннән әнисе Алия ханым, апасы Әлфия, җизнәсе Тимур, племенницасы Руфина, племенниклары Ришат һәм Ильяс, тормыш иптәше Ленара котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әле яңа гына сине күкрәгемә кысып өйгә алып кайткан идем. Беренче сүзләрең, адымың, беренче җиңүләрең барысы да безгә бары бәхет китерде. Синең белән без сулап, синең хакта гына уйлап яшәдек. Чөнки син тату һәм бәхетле гаиләдә көтеп алынган батыр улыбыз булып тудың. Менә ничек шыбырдап уза кеше гомере икән. Татлы балаларым минем Худайдан сорап һәм бик көтеп алынганнар дияргә кирәк. 1993 елның кар буранлы кыш аенда нәсел дәвамчыбыз, туган ягыбыз Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз салды. Әлеге мәктәпне тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия университетында белем алды. Аннары илебез алдында булган хәрби бурычын үтәп, армия сафларыннан кайтты. Хезмәт юлында шушы шәһәрдә үк башлап җибәрде. Кызганычка каршы инде 8 ел аның әткәсе, минем җан ярым якты дөньяда юк. Шуңа да ул гаиләбезнең олы таянышы, ныклы терәге һәм горурланырлык ир атына әйләнде. Бер генә көндә аның өчен минем йөзем кызармады. Һәр җирдән дә бары рәхмәт хатлары һәм намуслы эшләре өчен почет грамоталары гына килеп тора. Бер ел элек ул инде җитди адым ясап, үзенең яраткан кешесен гомерлек яры итте. Кызым сыман бик кадерле булган киленебез Ленарабыз гаиләбезгә төште. Матур яшьләрешләренә аларның сыкланабыз. Алда да балакайлар матур һәм парлы килеш яшәргә язсын сезгә. Йөрәгебез парасы. Сиңа Раббым үзе саулыклы озын гомер насыйп итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Мин беләм, син бик тырыш. Шуңа күрә ышанам, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын. Тыйганнан тыелып, кушканны үтәп матур гомер ит балакаем. Син миңа да, апаңа да бик йомшак күңелле. Көннәребез имин уза синең янәшәңдә булуыңны сизсәк. Син ягымлы кардәш, чын дус буларак та яшәп киләсең. Гаиләңдә булдыклы хуҗа, йомшак күңелле кияүдә, яратылган тормыш иптәше дә балабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә, бар яклап яшәү үрнәге булып торганың өчен олы рәхмәт сиңа. 1000 яшә, алда юбилейлар сине бик күп көтсен. Кадерле балакаема тулды тик 30 яше. Матураның һәр җире килешеп тора барышы. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккәе безнең өчен кайгыртып, янып ярсый. Әниең, туганнарың да эзелеп сине ярата. Ул каемның күз карашы җылылыгын тарата. Котлы булсын газиз балам матур туган көннәрең. Имин уссын киләчәктә балакай гомерләрең. Кадерле Азат Равилевич, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Саф чәчкәләрем, бәхет кошларым, тормышта зур таянычым siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım. Alkışlar balalarga. Bulsa bay bulayır diyen burungular. Kız üsterigen aşılardı ıcımak kapkalar. Saf şeşkeler
Bäxit kuşlarım Durmuşda zor dayanışım Siz balalarım Yaşagisiz kuvanışta isen sağ bulun Tırsın idi turmuşuğuz Bäxitke tulan Saf şeşkelerin Bäxit kuşlarım Durmuşda zor dayanışım Siz balalarım Saf şeşkelerin Bäxit kuşlarım Durmuşda zor dayanışım Siz balalarım Durmuşda zor dayanışım Siz balalarım